Безнең, әлбәттә, Аллаһның рәхмәте белән динебез бөек дин. Нинди генә секталар булмасын, нинди генә ысуллар булмасын, нинди генә җинаятьләр булмасын, ислам дине бөек урын алып тора безнең тормышыбызда, җәмгыятьтә һәм гомумән җир шарында, әлбәттә. Ләкин шул ук рәвештә нинди генә динебез бөек булмасын, бар кагыйдәләр. Һәм менә шул кагыйдәләр арасында динебезгә динебезгә керүдә җәберләү булмаска тиеш түгел. Динебезгә көчләп кертергә ярамый. Динебез аны тыя. Һәм Аллаһ субхану ва тааля Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, ва лау шаа раббука ла амана ман фил арди куллухум джамиа, афа анта тукриху ан-наса хатта якуну муъминин". Раббың теләсә, җирдә булганнары бөтен кеше барысы да иман китерерләр иде. Син аларны дингә мәҗбүр итерсеңме? Юнус сурасында 99 аятта Аллаһ Тәгалә шундый мәгълүмат безгә бирә. Ягъни көчләребез бер яктан кешеләрне дингә кертүдә көчләп җитми. Чөнки дин әлбәттә беренче йөрәкләр белән бәйле. Әлбәттә аннары тел белән әйтү. Тыштан кеше әйтсә дә безгә разый була торып, эчендә иман китермәскә мөмкин. Бу бер яктан, ә икенче яктан динебез ул нәрсәне тыя. Тыя. Шуңа күрә без Аллаһка итаать итеп кешеләрне көчләп әлбәттә кертергә тиеш түгелләр без. Нинди генә мусульманнар булмасын, нинди җирдә генә булмасын, нинди җир шарында урында булмасын. Аллаһ субхана тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, фаюдиллуллаһу май яша ва яһди май яша". Аллаһ субхана ва тәгалә кемне тели адаштыра, ә кемне тели туры юлга күндерә. Ягъни барыбер бу аят белән дә Аллаһ Тәгалә әйтә, сезнең кулыгызда бу нәрсә түгел. Бу Аллаһ кулында. Аллаһ кемне тели адаштыра, кемне тели туры юлга күндерә. Әлбәттә, адәм баласы үзе сайлый кайсы якка барырга. Һәм кайсы ысулны кеше сайлый, шул ысулга, шул юлга Аллаһ Тәгалә юлын да аңа җиңеләйтә. Ихтиярга карап. Аллаһ субхану тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ла икраһа фид-дин." Диндә көчләү юк. Кад табайяна рушду минәл гай. Ясалма, ялган батыл диннән Аллаһ төзегән хак дин ачык аерылды инде. Фаман якфур бит тагути ва юъмин биллаһи факад истамсака бил уратил вусqa ла инфисама лаха. Берәү Аллаһдан башканы илаһ тануны инкар итеп, Аллаһка нык ышанса, ул мөмин һич тә өзелми, сынмый торган тоткага ябышты. Валлаху самиун алим. Аллаһ ишетүче һәм белүче. Бу бер яктан, икенче яктан Аллаһ әйтә: "Ва кулиллахил хакку мин раббикум, фама ша фальюмин ва ман ша фальякфур". Әй, бу Коръән Раббыгыздан килгән хак. Теләгәне иман китерсен, вә теләмәгәне иман китермәсен. Ләкин шул ук рәвештә Аллаһ Тәгалә әйтә, бу аятта ихтияр хакы турында. Кеше кая тели, шунда якка бара. Аллаһ Тәгалә ярдәм итеп тора. Аның ихтиярына карап. Һәм шул рәвештә Аллаһ Тәгалә әйтә, сиңа ихтияр хакы бирелгән, ләкин менә шул сайланган юл өчен син җавап бирәчәксең. Бер кеше дә сине көчләми, ләкин сайланган юл өчен ихтияр аша сайланган гамәлләр өчен Аллаһ субхана тәгалә алдында җавап бирәчәксең. Инна атадна лил-залимина наран ахата бихим сурадикуха. Золым иткән имансызларга без ут хәзерләдек. Аларның уял, аларны аларны утның ялкыны вә төтене чолгап алыр. Әл-Кәһф сүрәсе 29 аят. Әлбәттә, Аллаһ субхана тәгалә безгә аятларда Коръән Кәримдә белгертә. Иман китергән бәндәләр, Аллаһ кушканча яшәүче бәндәләр, ул кара төсле үгездә бер акча шикелле. Кара төсле үгездә кешеләр арасында карасак, бер ак чәч шикелле. Менә шулай андый иман китергән һәм Аллаһ кушканча яшәүчеләр алар әз. Ләкин гомумән карасак, Аллаһ яраткан затларны карасак, киресенчә, иман китермәгән, гыйбадәт кылмаган кешеләр әз. Ни өчен? Чөнки фәрештәләр күп. Фәрештәләр гыйбадәт кылалар бит. Җиннәр арасында иман китергән, китергән бәндәләр бар. Кешеләр арасында. Ләкин шул ук рәвештә кешеләр арасында без әз. Иман китергән бәндәләр, намаз укый торган кешеләр әз. Һәм менә бу бу дөнья өчен кагыйдә. Аллаһ субхана тааля Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва ма аксарун наси валау хараста бимуъминин." Ничек син моны теләмәсәң дә, кешеләрнең күбесе барыбер иман китермәсләр. Юсуф сүрәсе 103 аят. Ә моннан тыш нәрсә Аллаһ Тәгалә ди? Фәәбә аксарун наси илля куфура. Ләкин кешеләрнең күпчелеге бар нәрсәдән баш тарталар иллә имансызлыктан. Ягъни тәмәкене тарта, тартуны ташлый ул, аракы эчми, ләкин иманга килмәскә мөмкин. Бәлки ул үзе дә яхшы кеше шикелле безгә карата, Ләкин иманга килмәскә мөмкин. Андый кешеләр дә бар. Моннан таш тагын бар Аллаһ Тәгалә әйтә. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва ма юъмину аксарухум биллаһи илля ва хум мушрикун. Аларның күбесе Аллаһка ширек китермичә, аңа иман китермиләр. Мәҗүсиләр шулай иде. Юсуф сүрәсе 106 аят. Мәҗүсиләр шулай иде. Сорау бирсән, син менә бу пот яралтканмы исән? Юк ди. Син акылсызмы дип безгә җавап бирер иде ул. Мине Аллаһ Тәгалә яралтты. Мин факат менә шул потларга гына гыйбадәт кылам ди. Алар аша. Ләкин нәрсәгә потларга? Кайчан син турыдан-туры Аллаһка гыйбадәт кылып, кулларны күтәреп Аллаһдан сорый аласың. Ва ма амана мааху илля қалил. Аңа әз кеше, әз кеше иман китерер. Худ сүрәсе 40 аят. Илля аллазина аману ва амилус салихати. Иман китергән вә изгелек кылганнардан башка вә калиләм ма хум ди Аллаһ Тәгалә. Ләкин андыйлар алар әз. Сад сүрәсе 24 аят. Ләкин менә шул кагыйдәгә карамастан, Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм аңа карамастан дәгъватта, дингә чакыруда Гел шул юлда иде. Ул юлдан китми йөри. Хәтта Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Русулан мубашширин ва мунзирина лиалла якуна линнаси аля Аллаһи хуҗҗатун ба'да русул." Без игелеккә хәбәр вә алдан искәртү белән илчеләрне җибәрдек. Алар килеп китүдән соң кешеләрдә Аллаһка каршы Бернинди дәлил булмас өчен, Ән-Ниса сүрәсе 165 нче аят. Кыямәт көне кубарып чыкканнан соң, алар, юк, безгә илче килмәде бит. Аллаһ барлыгы турында бер кеше миңа аңлатмады бит. Әйтмәсеннәр өчен Аллаһ Тәгалә Расул илчеләрне җибәрде һәм туры юлын күрсәтте әлбәттә. Ман ихтада фа иннама яхтади ли нафсих. Туры юл белән баручы үзенә игелек кыла. Ва ман далла фа иннама ядиллу алейха. Адашучы исә үзенә зыян китерә. Ва ла тазиру вазирату визра ухра. Бер кеше дә башканың җаваплылыгын үз өстенә алмас. Бер кеше дә үзенә алмас. Һәрбер кеше үз өчен җавап бирә. Шуңа күрә Без арабызда һәрберебездә туганнар бар. Менә шул шундый кайбер туганнар кызык бар. Алар әйтәләр: "Без, конечно, беләбез ди, что һәрбер кеше үз өчен җавап бирә. Но бу шул рәвештә әйтегез, менә шунда тукта инде син, но дип. Сиңа башкалар турында эш булырга тиеш түгел. Чөнки һәрбер кеше үз өчен җавап бирә. Һәм син дә үз өчен җавап бирәсең. Ва ма кунна муаззибина хатта наб'аса расуля. Без илче җибәрмичә бер кайчан да кешеләрне азапламый идек. Әл-Исра сүрәсе 15 15 аят. Ләкин шул ук рәвештә карагыз. Бу бит мәңгелек белән мәңгелек турында сүз бара. Җәһәннәм уты турында сүз бара бит. Менә шунарга карамастан Аллаһ Тәгалә дингә керүгә көчле, көчле, көчләүдә, көчләүне тыя. Көчләмәгез ди, җәберләмәгез, кешеләрне көчләп дингә китермәгез ди барыбер. Моннан тыш әле әгәр дә игелек булса, игелектә ярдәм итәргә дә Аллаһ Тәгалә куша. Менә карагыз, Коръән Кәримдә әйтә: "Ва ин ахадун минал мушрикин" бер мәҗүси ди. Иманлы кеше түгел, бер мәҗүси килсә сезнең янына ди. Ва ин ахаду мин ва ин ахаду минал мушрикин истаджарака синнән убежище сораса фа аджирху син анарга аны бир ди Аллаһ Тәгалә. Хатта ясмау калам Аллаһи Аллаһ сүзен ишетә алсын өчен. Син изгелек кылдың, ул сиңа инде бераз ишетергә мөмкин. Монда көчләп дингә кертү турында сүз бармый. Гамәлең белән ярдәм итен изгелектә, игелектә, гөнаһ булмау нәрсәләрдә. Бәлки ул сине ишетер. Шуңа күрә кайбер кешеләрне, җәмәгать кардәшләрем, без баштан гамәл белән күрсәтергә тиешбез. Менә ул ислам динебез. Элек вакытта мин синең хәлеңне шалтыратып белмидер идем. Ә менә хәзер намаз укый башладым, хәзер мин сиңа шалтыратам, хәлеңне сорыйм. Элек вакытта без синнән йөри идек теге дискотекаларга, гулянкаларга аракы эчеп, ә хәзер йөрмибез. Хәзер мин сине үземә, өемә мәҗлескә чакырам. Хәләл ризык ашар өчен. Матур итеп сөйләшеп утырыр өчен. Ысулларны үзгәртәбез, үзгәртәбез, кардәшләрем. Сумма аблигу ма'мана. Соңыннан аны куркынычсыз урынга илт. Залика би аннахум каумун ла я'ламун. Чөнки ди Аллаһ Тәгалә алар белмиләр. Тәүбә сурасы 6 аят. Ни өчен без шулай эшлибез? Ни өчен без игелектә, изгелектә булышырга тиешбез? Чөнки без иман китергән бәндәләр. Менә шул өчен. Ни өчен бөтен иман китергән бәндәләр эшләргә тиеш? Чөнки алар иман китерделәр һәм Аллаһ Тәгалә куша моны изгелектә, игелектә бер-беребезгә ярдәм итешергә. Шуңа күрә, кардәшләрем, бу Раббыбызның иң яхшы сүзләр. Кемгә юнәлтелгән? Иң яхшы кешегә. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә. Шулай ук иман китергән кешеләргә, шулай ук безгә Рәсәйдә, Татарстанда, Казанда яшәүче кешеләргә, яһүдиләргә, имансыз кешеләргә, Атеистларга, әлбәттә. Аларга әйтү нәрсә белән без әйтәбез? Тынычланыгыз. Ислам дин алдында курыкмагыз. Ислам дине үзенә көч белән кертми, ярамый, тыя. Шуңа күрә Аллаһ субхана тәгалә бу аятлар белән әйтә аларга, Курыкмагыз, тынычланыгыз. Бер мусульман да сезне көчләп дингә кертми. Хата кылучылар булсынмы, җинаять кылучылар булсынмы, алар сәбәпле ислам динен гаепләмәгез. Алар үз үзләрен җавап бирерләр. Ул бит хәтта ислам дине үзенә көч белән кертүне тыя. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә кардәшләрем насыйп әйләсә иде, Аллаһ кушканча яшәп, Ул кушканчы кушканнарны үтәп, бу дөньяда рәхәттә булып, киләчәктә дә җәннәткә керергә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә насыйп әйләсә иде.